Йоршаллының 41-ші мектебінде көпшілік фәннер рус тілінде оқытылса да, параллель сыныфларының бірсінде татар балаларын жиғаннар. Алар хәзер милли мұхитта тәрбиелене. Түрлі бәйгеләрдә катнашабыз. Без анда үзебез язган шигырьләрне сөйлибез, хикәяләрне сөйлибез. Шулай конференцияларда катнашабыз. Мәктәпнең эшчәнлеге белән бүген Татарстан Халыклар Ассамблеясы вәкилләре танышты. Монда аларны халыклар дуслыгы йортында шөгыльләнүче төрле милләт вәкилләре каршылый. Автокалада алар 80-нән артык. Йоршаллы халыклар дуслыгында 22 милли җәмгыять эшли. Мәсәлән, шуларның берсе үзбәк халкы. Хәерле көн. Xayrli kun, sizga da xayrli kun. Bizda yosh kelinchaklar mana belanchak, beshik deb aytiladi mana. Менә шулай татарга тылмаш кирәкми, тик барлык халыкларны борчый торган мәсьәлә бүген тел, мәдәният, гырыф-гадәтләрнең яшь буынга тапшырылмый бетә баруы. Фәрит Мөхәммәтшин бу елны туган телләр елы булып игълан ителүен искәртте. Бу эшкә район хакимиятләре җәлеп ителергә тиеш диде ул. Шуңа күрә шәһәр авылларга чыгып, бу өлкәдә булган күркәм эшләрне уңай тәҗрибәне өйрәнә башлыйлар. Уже начался интересная работа, начался интересный разговор, когда нам показали обряды национального народа, живущего здесь, в городе Набережной Челны. Автокала мэры Ноэль Мәхдиев үз чыгышында шәһәрнең күп милләтле һәм шунлыктан үзенчәлекле булуын әйтеп узды. Монда шулай ук 34 якташлар җәмгыяте эшли. В начале 70-х годов Бу шәһәр үзе уникаль төрле караш, төрле диндәге 80-нән артык милләт вәкиле килеп яши башлаган бирде. Халыклар Ассамблеясының Чаллы филиалы җитәкчесе Виталий Агапов үз чыгышында күп милләтле шәһәрнең милли мәдәни тормышы, бәйрәмнәр хакында сөйләде. 2 миллион сумга республика грантларын отканнар, әмма Чаллы өчен бу бик аз ди җитәкчелек. Ведь имеет такой серьезный организацию. Фәрит Хәйруллович кебек мәртәбәле җитәкче һәм ассамблея кебек җитди оешма булганда без мораль гына түгел, материаль яктан да өмет итә алачакбыз. Президент карары белән быел Чаллыда халыклар дуслыгы йорты төзекләндереләчәк. Чыгыш ясаган башка милләт вәкилләрен борчыган мәсьәлә якшәмбе мәктәпләре. Чаллының халыклар дуслыгы йортында 22 милли мәдәни автономия тел өйрәнә. Тик алар мәктәп дип атала алмый. Фәрит Мөхәммәтшин моның контрольдә булачагын ышандырды. Күп милләтле халык яши, һәрберсе ниндидер ният, һәрберсе ниндидер теләк үзенең менә бүген җиткерделәр безгә. Без аларны ишеттек, уртага салып, киңәшләшеп, президентыбыз белән, хөкүмәт белән бергәләп карарга тиеш булабыз. Ассамблеяның максаты проблеманы урыннарга чыгып өйрәнү. Киләсе күчмә утырышларында Татарстанның 5 төбәгендә зоналап уздыру планлаштырыла. Йоршалдан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.